өзіңіз көріп тұрасыз. Анда нендей оңыш болса енді. Көбетені аның тамыры да жоқ. Ознакой районының Марс хуҗалыгы басулары бу 2000 гектарда күп еллык үләннәр чәчкән булганнар. Әмма кырбуш яңгыр узган елдан бирле яумаган. Былтыр біз күніне 300 тонна, 300-350 тонна әзірлеген болсақ, бүгін күнде біздің общий 70 тонна әйбір әзірленген. Біздің потребность 11 000 тонна әйбір керек бізге бүгін күнде. Игеннәр белән дә шундый ук хәл. Былтыр гектарынан 40 центнер ашлык җыеп алган булсалар, хәзер 4 тапкыр киңрәк чыгар дип фаразлыйлар. Быелгы хәлне алар 2010 елгы корылыктан да катлаулы ди. Біз күтмәдік моны. Бүгін күнде 26 июнь, өзіңіз көріп тұрасыз, басуларының сап-сары. Игеннәрнең биеклеге 15 сантиметр гына. Болыннарда үләннәр саргайып кипкән. Көтүлекләрдә ашарга булмагач, сыерлар ач кайта. Сауым сыерлар безнең шушы көтүлекләрдә йөри, көреп торасыз монда инде ашатыр әйбер бетте практически. Инде ана елга үзәнлекләрендә әзрәк әзме күпме табалар җыяларны, ул гына җитәрлек түгел. Аларның кайтуына инде лагерьларга алар практически ашыгып кайталар. Лагерьларга инде монокорм әзерләнә, узган елгы запаслардан, базлардан алынып, шул хисапка инде әзрәк сөт җитештерүне тәэмин итә алабыз. Малларны өстәмә ашатырга туры килә. Сөтнең үз кыйммәте арта булып чыга. Бүген ул 1 литрга 28 сум тирәсе. Ә фермерның 1 литр сөт сатудан алган табышы аның кадәр чыкмый. Һәр литрдан 10 сум югалта. Марс хуҗалыгы көненә 6 тонна сөт җитештерә. Гади исәп белән санаганда зыяны көн саен 60 000 дигән сүз. Терлек азыгында сатып алырга туры килсә, хуҗалыклар файда турында уйламый да. Район буенча әзерләнгән синажның күләме узган елгыдан 10 тапкыр кимрәк. Корма заготовка сүлпән бара дигәнне аңлатмый. Корма заготовка корма әзерләр өчен безнең масса юк. Безнең бүгенге көнне басулар практически менә Союз агры 2000 гектар басуларын, мәгълүматларын просто кыргып кына чыктылар. Бәлки икенче укос булмас микән дип яңгырлар көтәбез инде. Яңгырлар булмаса инде икенче укоска да безнең өмет югала. Синоптиклар бу хәлне туфрактагы корылык дип атый. Хәзер дым нормадан 5 тапкырга ким. Иң түбән күрсәткеч 10 мм булса, Ознакайда 7 мм. У нас дефицит большой осадков наблюдался и в апреле, и в мае. Быел апрельдә дә, майда да, июньдә дә явым төшем бик аз булды. Бу туфракта корылык китереп чыгаруга төп сәбәп. Является главным фактором наступления почвенной засухи. Авыл хуҗалыгы министрлыгы хәлне контрольдә тота, анализлый. Шунысы билгеле, Татарстандагы күп еллык үләннәрнең 80% җыеп алынган, әмма хуҗалыклар терлек азыгын 15%-ка гына әзерли алган, чөнки массасы юк. Ознакай районы кырларыннан күренгәнчә, комбайн өзек эшли. Бер машина тутырганчы ярты басуны әйләнеп чыгарга туры килә. Безнең основной надежда менә шул кукуруз культураларына инде, безнең кукурузлар чәчелгән. Әгәр быелгысы елда еллар әйбәт килеп, булган влаганы использовать итеп алсак, кукуруз үссә, менә шушы зур объемда силосны тутырып калдырырга. Шәхси хуҗалыкларда хәл тагын да катлаулы. Алар нибары 43% азык әзерләгән. Фәрүзә Мәҗитова, Әдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.